Татар Информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Машинадан башлап бик нык дулкынланалар, балалар дип, яшь балалар үз нокталарыгызга зинһар килеп басыгыз дип. Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры. Яршаулы Татар дәүләт драма театры.
Ma'rifatli millat beshigi 1918ning oxiri. Тамашашын ытып дөньяга мен, җаны белән күчкән сәхнәгә. Туды, үлде, сөйде, нәфрәтләнде, артист халкы белән бергәләп. Кәмил тәмам, әмма күңел дәрте дулкынланды, очты, очынды. 3 кешелек оркестрга залдан халык җыры килеп кушылды. Әлифәдән, әтнә көйләреннән ут күрләде үкчә табанга, кабарга. Туган җирдә күкрәп үскән икмәк. Театрлар Сабан туен ачу өчен мәйданга Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле театр сәнгате әһелләре, кадерле кунаклар, дуслар. Менә быел театр сәнгате әһелләренең Сабан туеның Әтнәдә узуы һәм сезнең белән очрашуыбызга без чиксез шатбыз. Менә бу театр әһелләре Сабан туеның Әтнәдә узуы ул шараклыгына хәл түгел дип әйтәсем килә. Ни өчен дигәндә, Казан арты татар халкы тормышында бик зур роль уйнаган. Казан халкының, Казан арты татар халкының мәдәнияте,
Мәгрифәтенә менә шунда инде Казан артында нигез салынган. Әтнә төбәге Казан артының бишеге санала. Безнең туфрагыбыз бик үк уңдырышлы булмаса да, ләкин ул бөтен дөньяга сибелгән биек татар халкының улуг улларына бай туфрак. Шулардан бу туфрак безнең биек тукайыбызны мәгрифәтче улуг галим Шихабетдин Мәрҗәнине Сибгат хакимнәрне биргән бай туфрак. Инде театр сәнгате өлкәсендә дә безнең Хаким ага Сәлимҗанов, аның улы Марсель Сәлимҗанов, Рифкат Бикшәнтаев, аның улы Фәрит Бикшәнтаев әтисенең эшен дәвам итә һәм башкалар. Хөрмәтле кунаклар, дуслар, районыбыздагы эшләргә ике сүз белән әйткәндә, районыбызның финанс хәле, экономик хәле тотрыклы дип әйтәсебез килә. Игенчелек өлкәсендә булмасын, терлекчелек өлкәсендә булмасын, районыбыз белеп торасыгыз, беренче урыннарны бер вакытта да аларның биргәннәре юк. Инде әйтәләр бит әле. Менә Актанышта һәр икенче кешенең берсе я биюче, я җырчы диләр. Безнең әтнәбездә тырыш игенчеләре, терлекчеләре генә түгел, һәр икенче кешенең берсен артист дип тә шаярталар. Хөрмәтле кунаклар, театр сәнгате әһелләре, рөхсәт итегез сезне үземнең исемемнән, Әтнә халкы исеменнән сезгә исәнлек, саулык теләргә, гаилә бәхете, гаилә иминлеге, сөеп, сөенеп сезгә яшәргә ясын. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Хәерле көн, хөрмәтле Сабантуй кунаклары, әтнәлеләр һәм әлбәттә инде бүгенге чараны оештыручы безнең театрыбызның артистлары. Сабантуйлар республикабызда гөрләп бара бу көннәрдә. Сабантуйның инде мәйданы Россия һәм дөнья күләм киң җәелде. Сабантуйның мәгънәсе әлбәттә борын-борыннан игенче хезмәтенә, аның хөрмәтенә дан җырлауга бәйләнгән булса, инде соңгы вакытта Сабантуйны һәр тармак кешеләре дә бергә матур итеп бәйрәм итә. Әлбәттә, Сабантуй татар халкы бәйрәме. Шуңа карамастан, бүгенге көндә Сабантуйыбызны барлык милләт халкы бергә дус, тату дана иттереп күркәм бәйрәм итә. Сабантуйларда без әлбәттә җырлар, моңнарыбызны кире кайтарабыз, яшьлегебезгә кайтабыз әлбәттә. Шуңа күрә бүгенге көндә телне саклау, гөреф-гадәтне саклау буенча да Сабантуйларның мәгънәсе ифратта узым килә. Инде бүген шушылар артистларыбыз районнарга чыгып, һәр елны Сабантуйлар уздыралар икән инде. Бу күркәм күренеш һәм мин әйткән шушы сакларга тарихыбызны, гөреф-гадәтләребезне тагын да зур этәргеч исем килә. Әлбәттә, бүген Сабантуйның әтнәдә узуы, анда булуы шартлы хәл түгел килә. Әтнәнең йөрәге булып, аның Сабантуйы тора, аның тора театры тора, аның тора халкы һәм йөрәктә бик көчле авыл хуҗалыгы тармагы. Эшнең башында Әхәт Килемханович бик күп еллар инде эшли, матур итеп, социаль мәсьәләләр уңай хәл итә һәм әйткән һәр тармакка театрны зур тармак иттереп, авыл хуҗалыгында социаль мәсьәләләрне дә
һәм менә шул чаралардан да ихлас, чын йөрәктән әлбәттә зур дәрәҗәдә уздырыла. Бүген шуның без инде сезнең белән шаһиты. Инде әйтәсем килә, республикабызда бүгенге көндә 38 программа эшләп килә. Халыкның тормышка яхты буенча сәнәгать тармагы, урта кече бизнес арта. Шул вакытта культура эше дә бик нык уңайга кабырылды. Клублар салу авылларда, шәһәрләрдә. Шуңа күрә әйтәсем килә, эшләү өчен дә, яшәү өчен дә республикада безнең тулы шартлар бар. Мин бүген сезне ихлас күңелдә президентыбыз Рөстәм Миннеханов исеменнән һәм инде Дәүләт Советы рәисе Мөхәммәдшин Фәйсәләннән сезне тәбрик итәм. Һәм Сабан туйларының күркәм узуын теләп калам. Сабан туйлары мөбарәк булсын. Хәерле көн, хөрмәтле сәнгать әһелләре, хөрмәтле Әтнә халкы, кадерле кунаклар. Менә сезнең белән без инде 11нче мәртәбә театрлар Сабан туена җыелдык. Әлбәттә, монда бик күп хезмәт, монда бик күп оештыру эшләре кирәк. Иң элек минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шушындый матур иттереп, бүгенге Сабан туйны шундый оешкан дәрәҗәдә тәртипле иттереп оештырган өчен Әхәт Гыйлемхановичка һәм аның командасына. Әлбәттә, Әтнә районының республикада үз урыны бар, әйтеп киттеләр. Аның зур уңышлары бар. Бу әлбәттә җитәкченең һәрбер мәсьәләгә җитди итеп карауының нәтиҗәсе һәм халык белән бер фикердә, бер юнәлештә эшләүнең нәтиҗәсе дип әйтәсем килә. Әхәт Гыйлемханович, сезгә бик зур рәхмәт, сезнең командагызга. Алга таба да сезнең уңышларыгыз зур булсын, сәламәт булыгыз, исән-сау эшләгез. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең инде бүгенге театраль Сабан туйга килгәндә, бу инде 11 ел элек безнең Тинчурин исемендәге театрыбызның җитәкчелеге фикере белән башланып китте. Фәнис Наиловичка һәм аның командасына да бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Алар менә 11нче мәртәбә зур тырышлык белән оештыру эшләрен башкарып, бүгенге Сабан туйны да зур өлеш кертәләр. Хөрмәтле кунаклар, Сабан туй инде ул безнең милли бәйрәмебез. Менә инде безнең кичә генә дә мәркәзебез Казанда бик күп кунакларыбызны хөрмәтләп, үзебезнең милли ризыкларыбызны күрсәтеп, милли киемнәребезне күрсәтеп, милли биюләр, җырларыбызны күрсәтеп, Казан халкын һәм анда килгән бик күп кунакларына безнең мәркәзебез халкы шаккатырды һәм бик югары дәрәҗәдә матур иттереп Сабан туйлары үтте. Әлбәттә, бу бер генә кешенең түгел, һәрберебезнең, сезнең һәрберегезнең хезмәте монда кергән. Һәрберегезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бәйрәм белән сезне. Сәламәт булыгыз. Безнең театрларыбыз, алар иҗатта да, спортта да, театр әһелләребез иҗатта да, спортта да һәм бүтән өлкәдә дә үзләрен һәрвакыт күрсәтәләр. Алар ел буе тырышып эшлиләр һәм миндаларның бүген аларның бәйрәме. Бәйрәм белән сезне. Сәламәт булыгыз. Иҗат уңышлары. Һәрберегезгә дә исәнлек, саулык, куанычлы гомерләр телим. Бәйрәм белән. Җилфер күтәрелә Сабан туе әлеме. Котлы булсын райондашлар, Сабан туе бәйрәме. Мәйданнарга җыела бүген бөтен татар галәме. Берләштерә, дуслаштыра Сабан туе әлеме. Hürmetli yaktaşlar, hürmetli tiyatro əxilləri, sizə bizdən Məskəvdə yaşayışı 500 min Tatar halkından fürsələn. Sizdə Məskəvlər bik yaratalar, sizdə küçük balalar, hər yıl sayın susau artqandan artıqlara. Çünki tiyatr məngi, tiyatr ekonomik davırlıq olsa da, soğuş vakitlik olsa da, başlık yıl olsa da tiyatr işikləri hər vaxt açıq olar. Şuna görə biz sizinlə nıq edib xürmətləriz. Məskəv balasında sizə kütüb balabız. Hər vaxt bizdən Məskəv xalqı tiyatrga ihtiramı artqandan artar. Həm mənə 1-ci yanvar ayında Allah bilsə Kamal teatrı bitərimiz. Anası бүтән teatrlarda yaşqına kilə başladı. Şuna görə sizə bik zor rəhmət. Sizdən icadınız üçün, sizdən bu pişib kilgən icadi uçlarınız üçün. Şuna görə də sizni yaratabız, hürmətləbiz. Hər vaxt sizni kileriz. Sizə hoş gələnlər. İsənmisiniz,
Әтнә халкы, исәнмесез килгән кунаклар, исәнмесез татар театры әһелләре. Менә елдан-ел безнең Сабантуйларыбыз үсә тора. Елдан-ел без шундый матур итеп, зур итеп, җыйналып, үзебезнең театрда эшләүебезне, үзебезнең артист икәнебезне бөтен дөньяга танытабыз. Артистның бит әле сәхнәдән башка үз тормышы да бар. Шуңа күрә бөтен Татарстан халкына менә шушы артистның үз тормышын күрсәтергә теләп башланган эш иде инде бу. Минем бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Әтнә районы башлыгы Әхәт Гыйлемхановичка. Менә аның командасы белән шушындый матур, ачык йөзле, тырыш халкы белән безне театр әһелләрен үзенә сыендырган өчен, каршы алган өчен, һәм безгә шушындый бәйрәм үткәрергә ирек биргән өчен бик зур рәхмәт бөтен театрлар исеменнән. Һәм дә Әтнә халкына, һәм Татарстан халкына бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Килгәннәр алар карарга үзләренең артистларын сәхнәдән генә түгел, ә инде шу мәйданда көрәшкәннәрен, көч алышканнарын. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Рәхмәт безнең президентыбызга, елдан-ел безгә артистларыбызның көрәшенә, җиңүчегә машина бүләк итеп тора. Менә кайсы гына республикада булган хәлләре бу. Бик зур рәхмәт Рөстәм Нургалиевичка. Һәм бик зур рәхмәт безнең Мәдәният министрлыгына, Ирада Хафизяновнага. Бөтен бүләкләр Мәдәният министрлыгыннан. Бик зур рәхмәт аларга. Һәм тагы да безнең үзебезнең бәйрәмебезгә сезне көтеп калабыз. Мәгәен бу безнең Сабантуйларыбыз әле бик күп төрле районнарда үзенең юлын дәвам итәр. Рәхмәт барыгызга да. Көчле алкышлар астында театр коллективларын мәйданыбыздан озатып калыйк.
inде бу җамгыять. Әйдәгез җәмәгать, янында Шоллы театры, дәүләт театры. Әйдәгез менә бу турыда оештырабыз. Бүген генә килеп әйттегез, дуа театры дип язылган иде. Ашыкка йомырка салып җигүне. Дуалар түгел, аны саллы. Наз гына. Иң беренче безнең башланырга тиеш. Әнә киянтә, Мин токтым. Biz генә флаг янына килегез, бу көрәштә ярышка. Шусын әйтеп үтәм. Ирләр һәм хатын-кызлар рәхмәт алмас. Бәйрәмебез концертын алга таба дәвам итәбез. Дуслар һәм сәхнәбез сүнәш. 1, 2, 3. Рәхмәт. Көрәшкә язылган артистлар әйдәгез рәхмәт мәйдан уртасына. Әйдәгез килегез барган. Тек җәмәгать, оештыручылар, катнашучылар, исегезгә төшереп китәм бөтен Рифат Ахмадиев белән Раушан Хәмидҗанов Yurtlarının iyisi Eyde eyde kaya kaya Eyde bari vurmarga Orman boyunları abaga Orman sıvışı baga Ağlımızda bir şeyler var Eyde sağlık sıva Baylarda durmayı tanıtların cildi jillerine Ceylevlerine durmaylarda durmay Canatların cildi jillerine Kumrelerin sinin kimi nerede Kumrelerin sinin kimi nerede Kıraç stüdyoları yanına. Ben İsmail'oviç kıraç stüdyoları yanına kili güzeldir zihni karışın. Sayın Fayaz Etne Tiyatro, Takabutçinov Feniz Şollu Tiyatro'ndan 70 kilogramga katta ağırlıkta. Kızıl Sulgurlar, Tinşik Karif Tiyatro. Fathuninov Ziyatlı Sulgurlar, İldar Ahmadullin Karif Tiyatro'ndan Kızıl Sulgurlar. Allah'a tapşırdık ayda almaz. Kelin birga qo'zg'aldingiz, birga keldingiz. Hozir biz 80 kilogramdagi ağırlıkta kurashadilar. 80 kilogramdagi birinchi par. Сахнабыз түрінде заслуженный артист Республики Татарстан Дмитрий Язов и Арсений Курченков. Almazga kisatu verildi. Yaşıl Sulguk Almazga kisatu verildi. Здравствуйте, дорогие друзья! Казанский чувств на этой сцене. Конечно же, надо сказать, Харлаки Хударлуслар! Байрамлен! Здесь, на этом празднике, конечно, надо петь «Эх, сосматок козлар». Но здесь куча артистов, которые сделают это более профессионально, чем мы, поэтому мы по-нашему, по-русски. Дорогие друзья! Словно дни неуловим жаль. Мы давай грустно помолчим. Уеннарны оештыручылар, катнашучылар арасында утыртып бетерегез әле Сирәм
Tamamladılar, tamamlamışlar. İndi Kreşler toplanan sektoru boşadı. Kamal tiyatrından kaçan Мудрецов полно обучать жил. Безоблачная манит, скоро жизнь прекрасней станет. Dilekçilerim kırıcı. Boyu gitmeyin. Nefis Hayfulli. Yürekli taraftarlar. Tağım bir kursat öğrendiler Nefis. Tağım bir kursat öğrendiler. Şöyle tiyatrından Eduard Latifov. Finalga şakırıyorlar. Biz hazır yok. Şallı tiyatrından Eduard Latifov. 3 minut kütübüz. Şallı Kurşak tiyatro keldi. Qo'shiqqa yumurta solib, yuguruvni uyushtiramiz. Mana bunda bek motor ettirib hayratlar uyushtiruga so'nggi qo'shiqlarda o'tkalamaymiz. Hayda kimlar yozilgan yumurta bilan yuguruv. Birisiga yumurtani qo'shiqqa solib yuguruv. Bek motor qo'yganlari jamoat. Dörtge bir hesabı. Şallı buruylar yumurtaları keldi jamoat. Şallı buruylar. Hatta jerinden kiş olursa. Almaz Yaxunov. Orşakilerinde tizimi. Tinşurin tiyatro. Almaz Vatkul'un gatağın ikiba. Kaşapov İrek Kızılsülgü bilen Arslanov Hayrat. Arslanov Hayrat Yaşa Sülgü bilen Kruta. Kilesi büyüğümüz. Şabata büyüğü. Rahmat Bekzor. Elmet tiyatrona güçlü alkışlar. Malatsi. Motorikli falsifiyiz. Rahmat, biraz yalıtım aldınız. Tinşurin tiyatrona güçlü alkışlar. Birinci şiratı alkışlarınızı beyişlerge. Eğlen. Eğlen işitler. Matur Kıraş kursatı bize. Matur Kıraş.
Başına kise tutun. Onsa totar. Üçüncü kiseti tuktatağız. Tukta. Havada kuşlar jirde dostlar tatılmış dillerler bizge. Jamaat, siz endi hozir komand tortishlarga o'tmish aytasiz. Sizga kiraveradi. 98-yilgi krizis. Tekshiring yag'ini borgan edi, topilib mana bular sinatdilar do'stlar. Aye, kishlar tegizaliga do'stlar. Durustlandi. Ali bir yoqqa tortdi, Ali ikkinchi yoqqa tortdi, Ali o'rtada sinatdilar yigitlar, молодцы. Birinchi o'rinda Kamal teatri, Fandur Muhammadjonov. Ikkinchi o'rinda Millat teatri. Rahmat qizlar, qizdirdilar. Sizga rahmat. Do'stlar birgalib, jilgalik, safar jillari. Ayda qizlar. Kistar jirdi. Bizning Ahmadonning Aydagiz mashina uchun kurashamiz. Ahmadovning Eldor, Ismotovning Eldor. Ул Прошкадан түбәнрәк. Судья bizning dunyo chempionatida hukm etgan kishi birinchi kategoriyali sudya. Shunga ko'ra o'zi shuni biladi. Vaqt bitdi.
Yigitlar, bunda birga bir hisob. O bir balni ishladi Ahmadulla. Arkadaşlar bu Aksal'ın Batır'da bir gol oldu. Karim Tiyatro'ndan Ahmadoğlu Nildar Rafemi. Nildar Ahmadoğlu. Birgina minut. Muzikani to'xtatыңызlar. Birgina Muhtaram Saban to'yimiz qo'noqlari kelgan qo'noqlar, biz qo'noqlari. Tatar Inform 1990 yildan beri tatar ham rus tillarida yangiliklar әзерлибез. Kompyuter, planshet, smartfonda. Yangiliklar, fikr, kuzatuv.